Сәмімсіз эфирда бір күтмә, сізнің білән мен Резде Мұхамединова бүгінгі шығарылышта. Тағын алдыйлар, жей жүту білән авиа билет сатып алғанда алданушылар артты. Мошенниклар тұзағына әлек ме қалу мүмкін мі? Ең қорқынышсыз алым, алыш берішті банктың да қотнашу. Сақ болығыз, ойыншы 2-1 туған түнгі клубтан ойын жиһазлары ұрлауда ғайыплана. Бар харакатларын яздырып тұрушы видео күзету камераларын иғтибар етпеші егетлер ойын жиһазларын ұрдылар. Батырлыққа һәр шақ орын бар. Әлмәт юл патруль хезмәте инспекторлары бір хатын қызына өлімнен сақлап қалды. Бұл ханымны Әлмәт район үзәк хастаханасына хезмәт автомобилендә илтеп қойдылар. Татарстан Республикасы дәүләт автоинспекциясы гражданларға дәүләт хезмәтләре алу өчен уңайлы интернет сервистардан файдаланырға тәкъдим итә. Әлеге сайттан файдаланып, һәр кем штрафлары турында мәгълүматны белергә мөмкин. Жәйжиту белән мошенниклыкның яңа төре пайда булды. Шәһәрдәшләребез авиабилетлар сатып алганда алдана башлады. Әлмәттә яшәүче Светлана Нуреева да билет сатып алганда акчасыз калган. Шулай да полиция хезмәткәрләре ярдәмендә бу ханым акчаларын тиз арада кире кайтара алды. Тулырак алдагы сюжетта. Светлана Руфаилевна авиакомпаниялар хезмәтеннән еш файдалана. Ире белән бергә Лос-Анджелестә яшәүче уллары янына кунакка еш баралар. Билетларны авиакомпанияларның рәсми сайтлары аша сатып алалар. Агымдагы елның июнь айында алар тагын кунакка җыйналар һәм бу ханым Мәскәүгә кадәр билетны гадәттәгечә авиакомпанияның махсус сайтына кереп интернет аша сатып алырга була. Билетлар алганда сайтта очызлы билетлар тәкъдим итүче рекламага игътибар итә һәм түләү системасы аша 27 000 сумга билетны сатып та ала. Гадәттә беренче сәгатьтән авиакомпанияның электрон билетлары аның электрон почтасына җибәрелә торган булган. Әмма бу очракта билет икенче көнгә дә аңа килмәгән. Светлана Руфаилевна сайтта күрсәтелгән телефоннарга шалтыратып караган, әмма алар берсе дә җавап бирмәгән. Шуннан соң гына үзенең алданганын аңлап, полицияга мөрәҗәгать итәргә булган. Я покупала билеты Нижнекамск, Москва, Шереметьево. 19-нче июнь көнне мин интернет аша Нижнекамск шәһәреннән Мәскәүгә өчүче самолетка билет алдым. Авиакомпанияның сайтына кереп, гадәттәгечә кулай бәяле билетлар эзли башладым. Шул вакыт сайтта билетлар сатучы башка бер рекламага игътибар иттем. Кереп карадым. Билетларның бәяләре миңа бик ошады, 2600 сум гына тора иде. Аларга булдым. Башта бер карта белән түләп карадым. Түләү барып чыкмады. Аннары кредит картасы белән түләдем. Тиешле сумма күчерелде һәм мин билетларның электрон почтага килүен көтә башладым. 12 сәгать эчендә миңа берни дә хат та килмәде. Күпмедер вакыт үткәч, минем пенсия картасыннан акчалар кайдыр китә башлады. Шунысы кызык, ул сайтларда минем бер кайчан да теркәлгәнем дә юк иде. Аннары төннең бер уртасында 12 000 сум акчам кайдыр китү турында SMS хәбәр килде. Мин иртән шунда ук банкка шалтыратып, карталарны эшләтүдән туктаттым һәм полицияга мөрәҗәгать иттем. Я утром позвонила, заблокировала карты на номер 900 и обратилась вот в полицию. Хәзерге вакытта җинаятьне тикшерү дәвам итә. Бу вакыйганың барлык шартлары ачыклана. Интернет сайтлардан билетлар сатып алганда сак булыгыз. Анда күрсәтелгән эшсез бәяләргә кызыкмагыз. Бәяләрне башка авиакомпаниялар белән дә чагыштырып карагыз. Таныш булмаган сайтлардан билет сатып алганда бу сайтларның кайчан барлыкка килгәнен дә тикшерегез. Мошенниклыкның тагын бер ачык мисалы – билетны турыдан-туры түләү системалары аша күчереп сатып алу тәкъдим итү. Бу очракта сатып алудан шунда ук баш тартырга кирәк. Иң куркынычсыз алым – алыш биреште банктың да катнашу. Банк картадан нинди дә булса акчалар күчерү вакытында 3 саннан торган код сорый. Бу очракта сатучыда яки банкта нинди шик тутса транзакцияны туктатырга мөмкин. Пришла вот в УВД, написала заявление, я не знаю, ну, следователь, и там еще был один оперуполномоченный. Тикшерүче белән оператив хезмәткәр миңа бик нык ярдәм иттеләр. Беренче июль көнне акчаларым кире кайтарылды. Башта 12 мең килде, соңра калган суммада әйләнеп кайтты. Полиция хезмәткәрләре миңа бик нык булыштылар дип уйлыйм. Бик зур рәхмәт аларга. Мин бит пенсионер, ни дисәң дә, бу бит минем 2 айлык пенсиям. Полиция мне помогли, как говорится. Вот спасибо им, все-таки я пенсионер, это моя, считай, двухмесячная пенсия. Yeah.
Россия ішкі ішлер министрлығының Әлмет районы бойынша текшіру бөлігі тарафынан Россия Федерациясы Жинеет кодексының 158-ші мәддесінің 2-ші үлішінде қаралған жинеет белгілері бойынша 23-30 ешлік 2-1 тоңға құратта қозғатылған жинеет үшін текшіру тамамланып, жинеет іші сұтқа тапшырылды. Алар түнгі клубтан Sony PlayStation ойнының жиһазларын ұрлаудағы ғайып әнелер. Кетірілген зиян 50 мүн сұнан артық деп бейлені. Апрель озағында Әлмет ішкі ішлер идарасының кезу бөлігіне Маяковский орамында оғынашқан түнгі клубның администраторы Sony PlayStation ойнының жиһазлары ұрлану турында хабар етті. Жинеет қылынған орынға келген полицейскілер бұл хәл шоқитлерін ошықлап, мәғлумет жидылар. Оператив шаралар нәтижесендә һәм видеокүзәтү камералары язмалар ярдәмендә қораларның шәхесләре ашыкланды. Бурлы қылуда 2-1 туған шикле деп табылды. Ул төне абыйлы энеле төнгі клубқа барып, уйын приставкасында уйнап күңіл ашып қайтырға булалар. Бірнеқадәр уйнағаш, бірсе икенчесіне приставкаларны үзләре белән үйге алып қайтырға тәкъдим итә. Шулай итеп, приставкаларны күлмәк ішіне қыстырып, төнгі клубтан шығып кетәләр. Урлау моментын видеокүзәтү камералары яздырып ала. Бу язмалар полиция хезмәткәрләренә шиклеләрнең шәхесләрен тиз арада ачыкларга ярдәм итә. Шулай да шиклеләрнең берсе урланган әйберләрне 20 мең сумга билгесез кешеләргә сатып, кергән акчага гаиләсе өчен азык-төлек алып өлгергән була. Бар хәрәкәтләрен яздырып торучы видеокүзәтү камераларына игътибар итмичә егетләр уен җиһазларын урдылар. Бу язмалар полиция хезмәткәрләре тарафыннан җентекләп тикшерелде, угрылар кулга да алынды. Гаепләнүчеләрнең берсе Әлмәт кешесе, икенчесе Яршавыда яши. Хәзерге вакытта аларга шәһәрдән чыгып китмәү турында кисәтү белдерелде. Якын арада җинаять эше Әлмәт шәһәр судына тапшырылачак. Әлмәт юл-патруль инспекторлары бәләгә торганнарга ярдәм итүләрен дәвам итә. Бу юлы алар бер хатын-кызны үлемнән саклап калды. Күптән түгел Казан-Оренбург трассының 241-нче чакрымында Лада машинасы шоферы юл-патруль хезмәте экипажына ярдәм сорап мөрәҗәгать итә. Ир кеше полиция хезмәткәрләренә аның хатынына кинәт начар булуын әйтә. Полиция өлкән лейтенанты Руслан Хисамов белән полиция лейтенанты Вячеслав Демьянов аны хезмәт автомобиленә утыртып, кичекмәстән район үзәк хастаханәсенә илтеп куялар. Бәләгә тораган хатын белән сөйләшеп алгач, полициянең өлкән лейтенанты Руслан Хисамов һәм полиция лейтенанты Вячеслав Демьянов шунда ук бу ханымны Әлмәт район үзәк хастаханәсенә хезмәт автомобилендә илтеп куйдылар. 25 яшьлек хатын-кызның юлда йөрәк янәге тотып алганы ачыклана. Аны ашыгыч рәвештә неврология бүлегенә салалар. Татарстан Республикасы Дәүләт автоинспекциясе гражданнарга Россия ЮХИДИ рәсми сайтынан актив файдаланырга тәкъдим итә. Бүгенге көндә бу сайт функцияләре күп булган тулы кыйммәтле портал булып тора. Аның өстенлеге интерактивлык, ул мәгълүматны гына түгел, килеп туган сорауларга җавапларын да оператив рәвештә алырга мөмкинлек бирә. Сервислар бүлегендә гражданнар штрафлар буенча бурычлар һәм башка кызыклы мәгълүмат булуны тикшерү өчен уңайлы форма таба алалар. Монда шулай ук юл хәрәкәте кагыйдәләрен бузу турында автоматик режимда карар чыгару өчен нигез булган фотоматериалларны тикшерүгә мөмкин булган яңа мөмкинлекләр дә өстәлә. Әлеге сайттан файдаланып, һәр кем штрафлары турында мәгълүматны белергә мөмкин. Моннан тыш, мәгълүматны SMS хәбәрләр аша алу мөмкинлеге дә бар. Ике чиракта да түләү турында мәгълүмат оператив рәвештә дәүләт һәм муниципаль түләүләр турында дәүләт мәгълүмат системасына керәчәк. Һәм шунда ук дәүләт автоинспекциясына тапшырылачак. Әйдә баручы банкларның электрон түләү системалары мәгълүмат системасына кабул ителгән барлык түләүләр турында тулы күләмдә мәгълүмат бирә. Шуңа да карамастан, юл хәрәкәте дәүләт инспекциясе гражданнарга административ штрафлар түләү алдыннан банк белән ике арада ачыклык кертергә киңәш итә. Кабул ителгән түләүләр турындагы мәгълүматларны әлеге системага тапшыру турындагы канун таләпләренең банк тарафыннан үтәләме юкмы икәнен белеп тору кирәк. Россия ішкі ішлер министрлығы Әлмәт районы бойынша бөлігі орта білімнен түбән болмаған білімге ие 35 яшқа қадарғы яшьләрін ішке шақыра. Білішмелер үшін телефондарына экранларда көресіз. Бүгінгі әміне шылар, сізнің білән мен келесі шығарышқа қадар сау болашам, өзігізіні хам яқынларығызын сақлағыз.